Шығанақлардан кірігіз адымларға. Юғалтулар атнасы болды бұл. Түрлі милләт вәкилләрін татар тілінде шырлатқан жерші Василя Фаттахова кетіп барды арабыздан. Тұрмышының гірләп тұрған шағында 4-ші дистәсінде тұттырмаған келір. Жамағатшылықны артист Наиль Шайхетдиновның өлімі дә тетрәндірді. Ең қияшлы артистларның бірсін қышның ең салқын күнінде сыңғы юлғазатты қозан. Бар ғымырын театрға бағышлаған шәхіз. Язның бірінші күнінде 75-шін тұтырған болыр еді ол. Язны күтмәді. Ул китте. Наиль абый тугры тамашачысын һәм яраткан театрын кышның иң салкын көнендә калдырып. Театр баскычларыннан да атлап узмас, елмаеп кирип, үз урынына да килеп утырмас. Кәнәфия иятим калды. Бер кайчан, бер вакытта да кеше сөйләмәде. Һәм рөхсәт тә итмиләр. Менә аны бүлмәсе, урыны, менә мин монда утырам. Аркага арка терәп, иңне-иңгә куеп бергә эшләгән һәм дус булган Нуруддин Нәҗмиев дусты Шәйхинең китеп баруына әле озак ышана алмас. Кызык кына вакытлар буладыр я. Спектакльдә мин уйнадым, минем турда газетка чыгара, фотокарточкалар. Фотокарточка астына Татарстанның халык артисты Наиль Шәйхетдинов дип язган. Спектакльдә мин уйнадым, минем фото. Менә шундый кызык вакытлар булды. Бик авыр сөйләү. Без теге Yiyecekler şekilde. Yani bir de yiyecek alıp gittiler bitti. Аңа игзәк кебек якын. Кемгәдер тормышта чын дус, эштә ышанычлы хезмәттәш. Шәйхетдиновлар һәм Мәхмутовлар дуслыгы турында бу. Мин аның әйтәм инде, сөйгән кызы да булдым, яраткан кызы, аның яраткан сөйгән хатыны да булдым, әнисе дә булдым, яраткан карт белән карчык та булдык без. Яшьтән, яшьрәкләрдә без менә уйнарга тыңганик, аның белән яратырга бер-беребезне. Шул хәтле искиткеч ул партнер менә артистларны үзенең белән ияртеп алып кирип китә, менә үзенә ияртә иде ул. Бакчаларыбыз да бергә булды, инде безнең гел бергә булдык. Декабрьнең 25-ндә генә сәхнәдә гөрләтеп Йосыф һәм Зөләйханы уйнаган Наиль абый. Кем белгән, бу аның яраткан театр сәхнәсендә соңгы чыгышы булыр дип. Бик тыныч, бик акыллы киңәшләр бирә иде. Инде теге авыр вакытларда яшьрәк артистлар кызып китсә дә, аларны бик тиз генә җылы сүзе белән, акыллы киңәше белән матур гына итеп тынычландыра иде. Bütün авырлыкларындагы бик җиңел кичерә торган кеше иде ул. Аны бер вакытта да күрмәссең инде, зарланган вакытын. Наиль Шәйхетдиновны яз белән чагыштыралар. Язның беренче көнендә туу да шартлы сыман. Ачык, итәгатьле, игътибарлы, мишәрчә хезмәт сөйчән һәм тугры. Сүзенә, дусларына, тамашачысына һәм театрына. Иртәгә үзе килә. Тапкан сәлсәл. Мин инде моны яңа елдан бирле ишетәм. 65-тә килә ул театрга. Аның иҗади сандыгында «Кыр казлары артында» спектакленнән Серле Акбар да, Сандугачлар килде безгәдән Хәмзин дә, Шаян һәм Хәйләкәр Хуҗа Насретдин да бар. Халыкчан рольләре, тормыш байлыгы. 50 ел эчендә 200-дән артык комедия һәм драма рольләре. Һәрберсе аңа җиңел бирелә иде ди хезмәттәшләре. 2000 елда ничек кияүгә чыгарга дигән спектакль чыгардык. Бу спектакль театрыбызда 15 ел буе барды. Без ул спектакльне чыгарганда без яшь кызлар идек, Наиль абый безнең әтине уйнады. Yıldan yıl 15 yıl boyu ay sayın şu spektaklini özümüzde algaydık. Bitinde 20 yaşlık kızdan sonra 35 yaşga 40'a da varamiz. Hamon oynaymiz. Spektakl şep, halk yarata. Nailь abi başından sahnede ozagına kadar süre spektaklini. Kay vaqt endi отпускалардан келгәч кабатлап та тормыйбыз инде spektaklni. Шуңа 15 ел уйнаган шул кадәр канга сиңгән сүзләрне битне бездә шундый сүзне онытмыйбыз, беләбез, чыгабыз сәхнәгә. Кай вакыт үзебез яшьләр буталабыз, үзләрен онытабыз. Наиль абыйның шундый бер уникаль таланты бар иде. Иң өлкән булуына карамастан бер сүзен дә онытмый иде. Яна зал тутырды ул, соңгы тапкыр. Кемнәрдер Шәйхине, кемнәрдер Наильне, кемнәрдер Наиль абыйны озатырга килде. Аның турында бик яхшы сүзләр әйтәсе килә. Чөнки һәр вакытны елмаеп, һәр вакытны эшкә рәхәтләнеп килеп, рольнең башкарган эшенә җиткереп башкара торган артистыбыз иде. Яз кышта китте. 1 мартта Наиль Шәйхетдиновка 75 тулган булыр иде. Лейсан Сабирова, Илнур Шакиров, Казан телерадиокомпаниясе.
Кіші ките, жыры қала. Наиль Шихиддиновның үлімсіз роллары Василя Фаттаховның